Төннәреңдә ниләр борчый, ни өркетә йөрәгеңне? Күлмәгеңне син үзеңме, башка берәү төймәлиме? Кем күзләре чагылышын эзлисеңдер көзгеләрдә? Нинди көйләр сузасыңдыр үзәкләрең өзелгәндә? Тәрәзәңә каккан чакта иртә белән салкын яңгыр, бәлки синдә үткәннәрең үкенүләр кабынадыр. Күлмәгеңне һәр иртәдә син үзеңме төймәлисең? Йокламаган күңелеңә ник юату киләмисең? Төннәреңдә ниләр борчый, ни өркетә йөрәгеңне? Синең өчен җан атучы бар икәнен белмәдеңме?